Яңа 2016 елда безнең беренче кунакларыбыз яңа тәмле рецептлар белән килделәр. Димәк, бездә кунакта эстрадабызның матур, чибәр акыллы уңган кызлары, Татарстанның атказанган артистлары Фәридә Алсу дуэты. Димәк, Шимбә көнне сәгать 11-дә ТМТV каналында тәмле көрәш тапшыруын карагыз. тәмле һәм искиткеч булачак. Һәрбер хуҗабикәнең үз сире, үз линиясе. Гармониядә бул. Яктылыкка омтыл, палитра белән уйна. Яңалык эзлә, үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара, ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба.